Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин, Лилия Муллагалиева, алып барам. Иң элек яраткан җырыгыз өчен ничек тавыш бирергә кирәклеген аңлатып китәм. Мәйдан.тв сайтындагы лайыклы хит бүлегенә кереп, күңелегезгә хуш килгән җырга лайык куегыз. Ашыгыз, дуслар, чөнки җиңүченең исеме төгәл бер атнадан билгеле булачак. Виктор Агапов Татарстанның халык артисты Виталий Агаповның уртанчы улы. Виталий әфәнде бер кайчан да артист һәм композитор булырга хыялланмаган. Бу өлкәдә эшләмәгән, мәктәптә музыка белеме дә алмаган гади бер авыл баласы. Әмма аның Худайдан биргән сәләте бар һәм бу сәләте улларына да күчкән. Кушы кайда яши икәне белсәң иде аның әсерләрен. Бик азгына бәхет сорар иде, миханларга иде телләрен. Тормыш серле кызык катлаулы бит, аңламасын инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Тормыш серле кызык катлаулы бит, аңламасын инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Бәхет кушы кайда яши икәне, таулардамы әллә урманында? Аны бары күреп кала диләр, тикеп тәңге таңда торганнар. Тормыш серле кызык катлаулы бит, аңламасын инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Тормыш серле кызык катлаулы бит, аңламасын инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Кушы җирдә яши диләр, дөрес микән әллә юк микән? Гомер буе безне ымсындырган, тоттырмаган сихри кушы микән? Тормыш серле кызык катлаулы бит, аңламасын инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Тормыш серле кызык катлаулы бит, аңламасын инде дөньяны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Хыялларда яши бәхет кушы, бер тотарбыз кебек без аны. Бер тотарбыз кебек без аны. Айгөл Зайнуллина 3 яшеннән бирле сәхнәдә. Әнием Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Заһидә Зайнуллина күп еллар дәврендә ялкын ансамблен җитәкләде ди ул. Анда нинди генә җырчылар җырламады, әни күпләргә сәхнәгә чыгарга тәргеш бирде. Аннары Болгар кызлары төркемен оештырды. Биредә бер туган апам Камилә җырлады. Ул кияүгә чыгып, бала тапкач, төркем миңа калды ди Айгөл.
Хәйретдиновлар гастрольдә яки банкетта булганда балаларын кем карый дисезме? Минем әти-әни Казанда торгач, гадәттә балаларны аларга калдырабыз ди Рамил. Әби бабай аларга бернинди шикләр дә куймый, рәхәтләнеп уйныйлар, ашыйлар. Ә менә сөйләмгә килгәндә, әти-әни бары тик татар телендә генә аралашырга кушады ул. Каникулларны исә Хәйретдиновларның балалары Рамиләнең әти-әнисендә авылда үткәрә икән. Bağışladım Күңелемнең сагыш моңнарын Йокыларга китсәм сине уйлап атып таңнарым Сиңа килдем үтеп гомеремнең Каршылыклы авыр юллары Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Урап хыял тауларыннан Сиңа килдем, сиңа карыйм мин Ничек икән инде Йөрәгеңә ачкыч табыйм мин Синең өчен генә мин бит яшим Ничек икән сиңа ярым мин Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Альбина Абрамова тамашачыларга яңа җыр әзерләвен сөйләде. Авторлары Альфред Якшинбетов һәм Гөлфия Гыйззатова.
Жыр яз фасылы турында. Моңа кадәр репертуарымда яз темасына җырларым юк иде. Тамашачылар яратып кабул итәр дип өметләнәм, диде Альбина. Akışlar küllerde bulamıyorlar şüllerde yeşiller matturluk taratır nazlarga kıyınıp bəxit getirinip süyünün hislerini taratır süyünün döpülüsün in nazlı Yaşasın parlarga delimen varsın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bəxtinin Akışlar parların saklaylar yarların Bir-birsin kadirlep süyeler Onlardan his alıp süyüden kış alıp Parlarda yarların süyerler Süyünün tüpülüsün in nazlı Yaşasın parlarga delimen varsın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bəxtinin Akıştay par bulup iň matur yar bulup Jitegiz turmuşnyň ürüne Sıklanıp kalırlık ürnekler alırlık Par bulup ömrünün türünde Süyünün tüpülüsün in nazlı Yaşasın parlarga delimen varsın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bəxtinin varsın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bəxtinin varsın Sağlıkның bəxtinin Дуслар, каршы алыгыз лайыклы хитта кунакта моңлы башкаручы Вәсилә ханым Сафина һәм талантлы баянчы автор башкаручы Дамир Фәйзханов. Әйдәгез инде сезнең белән рәхәтләндереп бер сөйләшеп алыйк әле. Исәннәрмесез, ничек килеп җиттегез? Түбән Новгород шәһәрендә безнең милләттәшләребез ни хәлләрдә яшәп яталар? Исәннәрмесез. Аллага шөкер, ерак елларны якынайтып, менә рәхмәт безне чакырганыгызга. Нормаль, яхшы килеп җиттек. Исәнлек, саулыкта. Сезнең хәлләрегез ничек, Вәсилә ханым? Аллага шөкер, сезнең чакыру буенча
Йөгерә киләбез, ерак араларны якын итеп. Рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Ярый, менә шулай очрашулар ешрак булсын һәм күбрәк мәйданга килеп, үзегезнең матур җырларыгызны алып килеп, тамашачыларыбызга тәкъдим итеп торыгыз. Ә инде сорауларыбызга килгәндә, менә әйтегез әле. Икегез ике җирдә яши торып, ничек сезне иҗат берләштерде? Безне шушы мәйдан каналына килүем белән аннары интернет челтәрләрендә шуның белән җырлар аша танышып киттек. Аның моңлы җырлаулары минем күңелгә бик нык кереп калды. Шуннан аралашып китүе миңа җиңел булды. Менә бит Әлдәмир әфәнде сезнең Шулай ук бүгенге көнгә современный вакыт, интернет әле табыштыра да инде, кавыштыра дигәнне Василий апаның иҗаты белән кызыксынып киттем. Аның матур тавышы үзгә артистлардан бераз аерылуча. Шуңа күрә ничектер минем җырларымда аның күңеленә ошагандыр уйладым инде. Шулай интернет аша танышып киттек. җырларга килгәндә репертуарны ничек сайлыйсыз? Беләсез, иң башта күп материал тыңлыйбыз. Мин кайсыларын сайлыймын, Василий апага тапшырамын. Бер 10 җыр эзләп табабыз. Алардан 10нан тагында сайларга тунабыз. Шулай итеп 1000-2000 шул инде җыр калдырабыз. И Василий апаның репертуарына, үземнең репертуарыма шулай алып калдырабыз. Менә әйтегез әле, сезнең чыгышларыгызны тамашачыларыбызның карыйсы килсә, каян карый ала? Безнең чыгышларны шушы мәйдан каналында да карарга була. Киләчәктә әле үзебез яңа җырлар иҗат итмәкче булабыз. Дамир белән уртак тел табып әзерләнәбез. Киләчәктә интернетта карарга була. Көтеп калабыз сезнең матур җырларыгызны, моңлы җырларыгызны. Ә инде менә хезмәттәшлек вакытында бит инде төрле бәхәсләр килеп туа. Гомумән сезнең арада да шундый бәхәсләр туамы һәм кем кемгә юлны күбрәк бирә икән? Беләсез, безнең араларыбыз якын түгел, шуңа күрә күбесе инде безнең эшебез бара видео аша. Шуңа күрә безнең арада бәхәс юк дигәндә була. Чөнки Василий апа сүзләрне өйрәнәдер. Мин анда музыканы җырлап айнарга тапшырамын. Ул шулай итеп инде менә әгәр нинди булса бәхәс килеп чыкса, без аны телефон аша Василий апа менә шунда шулайрак кирәк. Ярар, җаным, эшлим, шулай. Димәк, сез һәр вакыт килешеп, бер-берегезне хөрмәтләп, шулай эшләвегезне дәвам итәсез. Бик яхшы. Ә инде бүген менә күчтәнәш алып килдегезме? Иҗади кешедән нинди күчтәнәш инде? Ул инде җыр. Әлбәттә. Күчтәнәшсез булмай бер вакытта да. Әйдәгез әле, хөрмәтле тамашачыларыбыз, күчтәнәшебезне тыңлап китик. Суында ялгыз аккош, кайрылган канатлары, канатларны кайра ул, айрылуга саплары. Айрылмагыз, Булса да сәбәпләре, канатларны кайра ул, айрылу сәбәпләре. Айрылмагыз, Булса да сәбәпләре, канатларны кайра ул, айрылу сәбәпләре. Әфәрин дуслар, сезгә бик зур рәхмәт. Менә җырлап алгач, җылынып киттек, име? Дуслар, рәхмәт сезгә бик зур. Тамашачыларыбызга да бик ошагандыр дип уйлыйм. Һәм менә җырлаган вакытта минем күз алдыма
ничектер бер шундый катлаулы сорау туды, әйме? Сезгә дә шул сорауны биреп китәсем килә. Дамир әфәнде, бу төгәлрәк сезгә кагыла, чөнки баянда уйнаучыларга, җырчыларга караганда башка төрлерәктер дип уйлыйм. Менә пандемия чорында сезнең ничек үтте көннәрегез? Сезнең инде кулыгызда коралыгыз, уен коралыгыз, яныгызда баяныгыз булгач, сезгә җиңелрәк булгандыр кебек тоела. Пандемия дигәндә инде бер 3 көн өйдә утырып тордым да, уйлап торамын, Дамир җитәр өйдә утырып торырга, әйдә ал баянны. Әле бит интернет бар. Шул вакытта интернет аша үземнең онлайн концертлар һәр кич куя идем, берәр сәгать концерт куя идем. Беренче көннәрне үзем программа җыештырдым. Аннан соң инде интернетта телефон аша инде барысына да кемнең нинди җыры бар, заказлар димәй шулай димәй. Языгыз, җырлыймын. Шулай итеп бер 3 ай һәр кич берәр сәгать концерт куя идем. Молодцы. Хөрмәтле дусларыбыз, Вәсилә ханым, Дамир әфәнде, сезнең белән саубуллашыр минутларыбыз да килеп җитте. Бүгенге әңгәмә өчен, матур җырлар өчен һәм гомумән сезгә исәнлек, саулык, тазалык, иминлек теләп калабыз һәм шулай матур студияларда мәйдан телеканаллары аша сезнең белән очрашып торган насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт чакыругыз өчен. Бураннар минем якын серләр, кара бураннар аша безгә бага, балландагы соңгы кызыл тәлгәр, кара бураннар аша безгә бага, Safılık ötesi birip tabiatge Tabadı kışlar yaulab aldı təxi Mama kebek dingel balıtlardan Jir üstüne yauap bak bəxi Mama kebek dingel balıtlardan Jir üstüne yauap bak bəxi Вакабуранда кызыл телгеш яна Карлар күмә алмай сию кайнар Мәхәббәтне маяк итеп алыр Берләшсеннәр иркәм безнең җаннар Мәхәббәтне маяк итеп алыр Берләшсеннәр иркәм
Ирина Сайфуллинаның мәктәпне тәмамлауына быел 20 ел тула икән. Июнь башында сыйныфташлар белән очрашу оештырырга җыенабыз. Бик сагындым, барысын да күрәсем килә. Әлегә шушы очрашуны оештырып йөрим. Сыйныфташларым арасында профессиональ җырчылар булмаса да, алар барысы да җырларга ярата, диде Ирина. Таллар җырлый таң аткач, моңлана кояш баткач, тал кызлары ни хәл итсен, сандугачны шаткач. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе таллары, талларның шаулаулары, сандугачның сайрап-сайрап диң ярын сайлаулары. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Монда икәнен белгән, чишмә буена килгән, синдер ул бәгыркәемне телемләп телгән. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Илзидә Госман үзенең төркеме белән Пермь төбәгендә гастрольләрдә булып кайткан. Аллага шөкер, концертлары уңышлы узды, тамашачы бик җылы кабул итте. Якын арада Мөслим районында, май аенда Нурлат, Балтач, Арча районнарында концертларым булачак, диде Илзидә Госман. Arşa gün jar
Çalarığa varsan bəğri Alsu güller üzersin şu Alsu güller üzersin Üzerken yemini üzesin Üzün nişik düzesin Üzerken yemini üzesin Üzün nişik düzesin Gidem canayım, gidem canlıyım Kalasın arşalarda şu Kalasın arşalarda Unutulurluk yarıma düğür Utlarga salsalarda Unutulurluk yarıma düğür Utlarga salsalarda Utlarga salsalarda Лилия Вахитова шагыйрә Гөлнара Рәшитова белән Вәсилә Фаттахова өчен Миләүшәләр исемле җыр иҗат иткән булган. Вәсилә бу җырны бик яратып башкарган, әмма кызганычка каршы клип төшерергә өлгермәгән. Ә күптән түгел Вәсилә Гөлнара Рәшитованың төшенә кереп, нигә җырга клип төшермисез дип сораган. Хәзер бу җырны Лилия Вахитова үзе башкарырга һәм клип төшерергә җыена. Бәлки, мәйдан тамашачылары клип өчен идеялар белән уртаклашыр дип киңәш сорый Лилия ханым. Синем язмышка язылган яр күрәсең Уйласам да сине шатлыкка түрәсең Күңелдә, төнледә уйларыма керәсең Сөюем хакында барысын беләсең Өметләргә түргән татлы төшемдәрсең Минем өчен кадерле кешемдерсең Сине сулышам, сине акышам Миңа булган ярым Назлы язлы мылы сазлы мәхәббәт бары Саңдыням, ал нурга түрінә Түшінәм күкі бәхет, мәхәббәт сірінә Кирәкми башкалар, син булсаң янымда Каматылыйм шул сүзіне, тагында Үмітілерге түрген татлы түшімдерсің Минем үшін қадірлі кішімдерсің Сені солышам,
Кочагыңа алы мине иркәлә һәм назла. Яратамын дие тагын бер кабатла. Мин барым синеке, син дә бит минеке. Без икәү бәхетле, икәү бәхетле. Ümitlerge türgen tatlı düşündürsün. Minem işini kadirli kişimdirsin. Sine soluşum, sin akışım, diye bulgan yarım. Nazlı yazılımı sazlı muhabbet param. Ümitler getirgen tatlı düşündürsün. Minem işini kadirli kişimdirsin. Sine soluşum, sin akışım, diye bulgan yarım. Nazlı yazılımı sazlı muhabbet param. Nazlı yazılımı sazlı muhabbet param. Лайыклы хитта қонақта татар эстрадасының яшь талантлы шибәр җырчысы Айгөл Хәернасова. Айгөл, сәлам, ничек хәлкәйләрең? Исәнмесез, Лилия. Исәнмесез, хөрмәтле Майдан каналын караучы тамашачылар. Иҗат дөньясында нинди яңалыклар бар? Сөйләп китче, Айгөл. Яңалыклар, хәзерге вакытта мин Казан дәүләт мәдәният институтында укыйм, магистратураны тәмамлау юлында торам. Һәм мин үзем дә бит әле укытучы, мәктәптә эшлим. Балалар укытам һәм үземнең балаларымны имтиханнарга әзерлим. Һәм инде менә балалар имтиханнарын биргәч, Алла бирсә дипломымны алгач, каникулларда үземнең иҗатым белән Ныграк шөгыльләнә башларга исәпләп торасың. ныграк шөгыльләнергә дип уйлап торам. Менә җырларны, репертуарны сайлаганда сиңа да ул сорауны бирмичә мөмкин түгел. Нәрсәгә күбрәк игътибар итәсең? Әлбәттә инде җырны сайлаганда беренчедән сүзенә һәм киенә игътибар итәсең. Мин үзем татар халык җырларын бик яратып җырлыйм һәм минем яраткан композиторларым да бар. Шуның өчендер инде минем репертуарда күбрәк татар халык җырлары яңгырый, композиторларыбызның җырлары яңгырый. Минем өчен инде җырда җырның сүзләре һәм көе ниндидер гармонияда булырга тиеш. Менә минем өчен. Аңлашылды. Ә менә әйт әле, үзеңнең җырларың арасыннан кайсысы синең визитный карточка дип уйлыйсың? Визитная карточка. Ну, әйтеп киткәнемчә инде минем репертуарда бик күп татар халык җырлары. Шуңа күрә менә иртәдә генә торам, җырын визитная карточка дип Атыйсың. Аттымдыр инде, әйе, шулайдыр. Айгөл, ә менә татар эстрадасында син үрнәк алырдай кумирың бармы шундай? Әлбәттә, әйтеп киткәнемчә инде мин Казан дәүләт мәдәният институтында укыйм һәм әлбәттә инде минем өчен үрнәк ул минем хөрмәтле яраткан укытучым. Укытучыбыз. Әйе, укытучыбыз Венера Хатовна Ганиева. Мин Венера апаның җырларын, иҗатын, тавышын бик яратам һәм аның эшчәнлегенә бик сокланам. Һәм минем өчен инде ул менә үрнәк булып тора. Менә хәтта синең белән аралашканда, син аның сөйләшү манераларында шалымнарын алгансың. Венера Хатовна белән сөйләшкән кебек хәтта. Шулай Бу инде укытучыны шул хәтле якын итүең күренеп тора.
Sıralarыбызны дәвам итеп, шундый бер кызыклы гына уен оештырып аласы килә имен. Айгөл, хәзер сиңа музыка темасына берничә сорау бирәм. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк булачак. Килештекме? Килештек. Атаклы композитор Бетховен ничәнче гасырда туган? Бетховен 18-нче гасырда. Дөрес. Дөнья күләм танылган җырчы Мадонна гаиләдә ничәнче бала? 3нче яки 5нче? 3нче дип уйлыйм. Әйе, дөрес. Ул 6 балалы гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туган. Татар башкорт халкының тынлы уен коралы нинди? Тынлы духовой була инде ул, әйме? Духовой башкорт курайыдыр инде. Дөрес. Шагыйрь Разил Вәлиев кайда туган? Разил Вәлиев, ялгышмасам, Түбән Кама районында. Шаймы? Әйе, һәм авылы нинди? Авылы. Ул авылдан бик күп шәхесләребез чыкты. Алар да шулай Ташлык авылы, түгелме? Дөрес. Афәрин, Айгөл, бөтен сорауларга да төгәл һәм шундый дөрес иттереп җавап бирдең. Һәм менә тагын бер соңгы сорау, безнең җырны дәвам итәбез зинһар өчен. Бу җыр сиңа бик тә таныш булырга тиеш. Җирдә күктә кая барсам шунда. Җирдә күктә кая барсам шунда. Беләм. Бу җырны беләм. Җырлап та күрсәтсәң? Җырлап күрсәтәм. Бу җыр Венера апаның репертуарыннан. Җирдә күктә кая барсам шунда. Уям синең белән очраша. Бөтен хыялларым чыныга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Бөтен хыялларым чыныга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Афәрин, Айгөл, барлык сорауларга да төгәл итеп җавап бирдең һәм барлык сынауларны да лаеклы рәвештә уздың. Сиңа уңышлар теләп калабыз һәм инде кызганычка каршы саулашыр минутларыбыз да килеп җитте. Сиңа иң мөһиме шушы үзенчәлекле, моңлы, матур тавышыңны сакларга һәм синең иҗат чишмәң һәр вакыт дулкынланып агып торсын, саекмасын. Рәхмәт, Рәхмәтле бул. Лилия. Рәхмәт, бик зур. Bakışamı türünde hüssep var mileş. Sırlarım silim sıra bir kineş. Kilişi bir günden kilişi yanıma. Gaşık yüreğim susadın nazga. Mileş demler kaldı yerinde. Sasıyı hisse kırdı köngülge. Uylarım tiksinde mehabet ilinde. Bar mileş bulup yaşıgıl birge. Mileş demler kaldı yerinde. Sasıyı hisse kırdı köngülge. Uylarım tiksinde mehabet ilinde. Bar mileş bulup yaşıgıl birge. Миләшнең назлы кояш нурлары тибрәтә ана кышлар сайравы. Килеши бер генем килеши яныма. Гашык йөрәгем сусады назга. Миләш тәмнәр калды ирендә. Сафсы юк хисе керде күңелгә. Уйларым тик синдә, мәхәббәт илендә. Бар миләш булып яшигел бергә. Очраштык күзләр юк
югалды сүзләр, сайрамый кошлар тындалар җилләр. Сөю илендә бар миләшләр без, язылар күңелдә, ә урамда көз. Миләштәннәр калды ирендә, саф сөю хисе керде күңелгә. Уйларым тик синдә, мәхәббәт илендә, бар миләш булып яши гел бергә. Миләштәннәр калды ирендә, саф сөю хисе керде күңелгә. Уйларым тик синдә, мәхәббәт илендә, бар миләш булып яши гел бергә. Уйларым тик синдә, мәхәббәт илендә, бар миләш булып яши гел бергә. Бар миләш булып яши гел бергә. Динар Шайдуллина Курчагым исемле өр-яңа җыр өстендә эшләвен әйтте. Бу җыр инде күптәннән үз сәгатен көтә. Тик әни булмыйча аны җырларга батырчылык итмәдем. Чөнки ул бик фәлсәфи, тирән мәгънәле җыр. Хәзер үзем әни булгач, ниһаять бу җырга чират җитте, диде Динара. Ялгыз канаты җилпеп буламый, менеп буламый юреләргә. Язмышка язганы яр кирәк, мәхәббәт дип дүрләргә. Син минем ошарганда, ул мин синең ошарганда. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга карап. Син минем ошарганда, ул мин синең ошарганда. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга карап. Шатлык тыйып яшәр өчен сине кирәкле янымда. Назлы хисләр чәчәк атты гөлләр булып җанымда. Син минем ошарганда, ул мин синең ошарганда. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга карап. Хыял мәхәббәт иленә барып җитәр өчен дә. Бар канатлар бәхет булып кала ул үз көчендә. Син минем ошарганда, ул мин синең ошарганда. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга карап. Син минем ошарганда, ул мин синең ошарганда. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгеләрен ошарбыз алга карап. Бар канатлар булып икәү, бар канатлар булып икәү, ошарбыз алга карап. Бүгенгә лайыклы хит тапшыруы тәмам, дуслар. Барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек телим.
Изге Рамазан айында кылган изге гамәлләр, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Мин Лилия Муллагалиева сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз, дуслар.